Assalamu alaykum muhtaram tomoshabchilarimiz, din qardoshlarimiz. Assalamu alaykum hurmatli Radif Hazrat. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Radif Hazrat, bugun biz sizning bilan bir chetirikli temaga kirib ketiribmiz. Bu er bilan xotin qiz orasida bo'lgan munosabatlar. Ular bir-birine qarata nindi munosabatda bo'larga tiyishlar. Er bilan xotin masalasi albatta bir chetirikli, chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadi: "Hunna libasukum va antum libasuhun." Siz bir-biringizga kiyim shekilli deya. Анда бит инде хәзер гаилә булып яши башлагач, аеручада яшьләр ничек булырга, нәрсә эшләргә, бер-берең белән нинди мөгамәлә, нинди мөнәсәбәт, әле гаилә булганчы ничектер һәрберсе аерым, ничектер егет белән кыз очрашалар да вакытлыча гына, мәсәлән, калган вакытларны үзләре генә үткәрәләр. Ә монда гаилә булгач хәзер икесе бергә булырга кирәк. Ягъни иртә белән дә бергә, кич белән дә бергә дигән шикелле һәрвакыт бергә. Әлбәттә инде мәхәббәт, ярату ул нәрсә бар, ансы да аның булайрак аңлатыла. Мәсәлән, егет кешенең нәфесе шушы кыз баланы үзенә китәргә тели, кыз баланың да нәфесе мәсәлән егет кешене үзенә китәргә тели, ләкин инде никах, менә гаиләле булу, ул үз теләгенә иреште, кыз бала да үз теләгенә иреште, һәм моннан соң инде шушы мәхәббәт алга таба бер-берсенә ышаныч белән үрелеп бара. Ягъни монда егет кешенең ир була инде ул гаиләдә хатынга карата ышанычы, хатынның иргә карата ышанычы. Яшьләр әлбәттә никахтан соң, менә бөтен туганнар кашында, якыннар кашында бергә булырбыз дип вәгъдә биргәннән соң, алар бергә булсалар гына матур. Менә әти-әнигә кайтканда да бергә кайталар, бергә китәләр. Кайдыр кунакка барсалар да бергә, мәсәлән, булай эшкә бергә бара алмыйлар инде әлбәттә, шулай бит. Ләкин менә һәрвакыт гаилә белән күрергә теләгән вакытталарны, алар инде бергә булганда, әлбәттә алар матур. Мәсәлән, шатлык вакытында да, кайгы вакытында да бергә булырга тиешләр. Менә шушы бергәлек әлеге гаиләне матурлый, әлеге гаиләне бизи. Икенчесе, кием безне җылыткан шикелле, яшьләр дә бер-берсен җылытып тора. Мәсәлән, ир ат инде без әйтәбез, кайсы урыны белән ярата? Әлбәттә ашказаны дип әйтәләр иншалла, бит ашказаны димәк, ир ат тәмле ашарга ярата. Менә хатын әгәр дә яшь килен була инде безнең, мәсәлән, яшь кыз, яшь хатын дип әйтәбез, тәмле ризыклар пешереп, үзенең ирен нәрсәсе өйгә җәлеп итә. Шулай бит инде ирдә эштән тизрәк инде ашыгып, йөгереп диярлек әйтеп, очып диярлек кайта торган була инде өйгә. Ни өчен? Чөнки аны беренчедән яраткан хәләл җәфәте көтә, икенчедән инде тәмле ризыклар белән көтә. Шулай бит. Менә безгә дә хәзрәтләр көнгә икешәр чарашка йөрергә туры килә инде, барбер өйдә инде хатыннар көтеп тора, без бит эштән кайтабыз. Шулай бит. Менә алар да тәмле ризыкларын пешереп көтәләр. Бездә инде кайткач хәләл җәфәт белән кара каршы утырып, берәр чашка чәй ичмәсәң, көн буе 3 ашта ашамаганда шикелле. Хатын кыз ярата инде кулагы белән, күзләре белән, шулай бит. Әлбәттә хатын кыз менә матурлыкны ярата. Шуңа күрә егетләргә инде киңәш, кайтканда буш кул белән кайтмаска, шулай бит. Күчтән эшләр алып кайтканларга менә никахта мәхр бирәбез дип әйтәбез инде без, мәхр дип. Ул кайберләр шул никахта бүләк бирә, аннары ел буе мәсәлән берни бүләк бирми. Алай да ярамый, мәсәлән, вакыт белән барбер әзрәк күчтән эшләр бүләкләрне алып кайтырга кирәк, сөендерергә кирәк, шатландырырга кирәк. Кай вакыт без уйлыйбыз инде кыйбатлы нәрсә дип, ләкин игътибар кирәк. Менә бер-беребезгә игътибар, иң мөһиме шушы. Һәм инде хатын кызга әлбәттә матур сүзләрне әйтергә кирәк. Аннан инде ул мәхәббәт, бер-береңә ышаныч, бер-береңә таяныч, менә шушыларга үрелеп бара һәм ул тагын да ныгый. Менә раствор бит инде ныгый безнең. Шуның шикелле мәхәббәттә ныгый һәм бу ике пар дип әйтәбез, егет һәм кыз, ир һәм хатын буларак бер-берсеннән башка инде яши алмыйлар, бер-берсеннән башка тора алмый башлыйлар. Радиф хәзрәт, улыгайгач кеше бер-берсеннән нәрсә таләп итә? Улыгайгач әлбәттә кешегә аеруча да игътибар дигән нәрсә кирәк. Шуңа яшьләребезгә дә шул киңәш, улыгайган көндә, аеруча да картаймыш көндә, яшьләребез инде тигезлек белән, бер-берсенә игътибар белән яшәсеннәр өчен яшьтән үк шушы кагыйдәләрне үтәп яшәү кирәк.